Хәерле тәүлек вакыты, хөрмәтле дуслар. Сезне зәңгәр экраннар каршында күрүебезгә шиксез шатбыз. Майның 20-ләре җитте бит, соңгы кыңгыраулар шыңы. Шул уңайдан җырчыларның мәктәп еллары турында, яраткан дәресләре турында сөйләшеп алыйк. Бу атнаның иң популяр клипларын билгеләр вакыт җитте, шуңа күрә мин, Разил Камалов, Мин Рафина Гнюлина, топ клип хит парадына старт бирәбез. Минем иң яратмаган мизгелем бер җырчы белән саубуллашыр вакыт. Саубуллашканчы клибын тагын бер кат күзләп алыйк әле. Җилләре тарататы маннарыны, айырды язмыш бер-берен ярата торган парны. Таңнардан сыра әйтерләр, көтмәгән көнем бармы? Таң җилләре бик талгын, җырласам талышым җитмәс, еракларда син калдың. Еракта калып йөрәкне янган утларга салдың. Таң җилләре иркәли камышларны, таң җилләренә тиңлимен гомернең агышларын. Җилләр генә тараталмас җандагы сагышларны. Таң җилләренә тиңлимен гомернең агышларын. Тараталмас җандагы сагышларны. Таң җилләре, җилләргә битем куям. Таң җиленә битем куям, кулларың назын тоям. Кулларыңның җылысыннан җанга сабырлык җыям. Таң җиленә битем куям, кулларың назын тоям. Кулларыңның җылысыннан җанга сабырлык җыям. Җанга сабырлык җыям. Җәмилә Асадуллина быел 5-нче сыйныфны тәмамлый. Яраткан фәне математика икән. Минем дә бит яраткан фәнем математика иде. Җаным, сүз безгә барып җиткәч, барысын да сөйләрсең, яме? Хәзергә Җәмилә Асадуллина һәм Илгиз Шәйхразиевның клипларын карыйк.
Топ-клип хит-парадын дәвам итәбез. Чиратта Зарина Асылкаева. Зарина мәктәбен бик нык сагына. Ни дисәң дә иң яхшы укучылар рәтендә булган бит ул. Ә менә хит-парадыбызда ничәнче урынны яулаганын алдагы минутларда ачыкларбыз. Юкка чыкты кинәт, ялгызлыкны төю, моңаю. Кочагымда җәннәт, карашыңда сөю, ярату. Бер генә теләк, син миңа кирәк, туктарсыңмы синсез минем йөрәк. Язмышым бүләгән, син минем бәхетем, бердәнберем күңел көйм өмөтем. Кабат дип тибә йөрәгем, әллә мин гашык булдыммы сиңа, һич белмим. Кабат дип тибә йөрәгем, әллә мин гашык булдыммы сиңа, һич белмим. Очрашулар, карашлар барда ачык, ялгыз аккышлар сыман без каштык. Йөрәгемнең түрендә синең исең, тик үтенәм сүндермә сөю хисен. Ла мин, гашык мин, һич белмим. Ла мин, гашык мин, һич белмим. Кабат дип тибә йөрәгем, әллә мин гашык булдыммы сиңа, һич белмим. Кабат дип тибә йөрәгем, әллә мин гашык булдыммы сиңа, һич белмим. Алмаз һәм Зөлфира Мирзаяновлар икесе дә укытучы балалары статусында булганнар. Зөлфирә 9 сыйныфны 2012 елда тамамласа, Алмаз 2002 елда 11 сыйныфны тамамлап чыккан. Шуны да әйтеп китик, рекордсмен Алмаз Мирзаянов 11 сыйныфны 15 яшендә тамамлаган икән. Ә хәзер җырлы гаиләнең клипларын да карар вакыт җитте. Игътибар экраннарга. Күренми синнән бүтәннәр, карамам да ятларга. Насыйп булсын гомер буе, шулай бергә атларга. Bir gene bulup söyler kaderin bilsek idi. Aldan iyine kütse de belgelep görsek idi. Şaplağını da kaylasını da tizle bölsek idi. Vağdelerge
karşıda Teşekkürmesin toplar Sürelülerini bilmesin Köngüldeki uşaklar Birgine bulup süyüler Kaderin bilse gider Oldan iyigine kütse de Bir gelip görse gider Şatlığında Kaygısında Tizlep ölse gider Sınalmaygına bulmuşum Durmuş digen yollarda Dolmaz lekin yüreğimiz Süyüleriz bulganda Birgine bulup süyüler Kaderin bilse gider Oldan iyigine kütse de Bir gelip görse gider Şatlığında Kaygısında Tizlep ölse gider Birgine bulup süyüler Kaderin bilse gider Oldan iyigine kütse de Bir gelip görse gider Şatlığında Kaygısında Tizlep ölse gider Şiratdагы резидентimiz Azaliya Valiyeva. Азалия мәктәпне 1994 елда тәмамлаган икән. Кайсы фәнне күбрәк яраттың дигән сорауга төгәл генә җавап бирмәде җырчы. Барлык дәресләрне дә үз иткән Азалия бүген дә хит парадыбызның лаеклы урынында. Gel yazım minim, yürek yazım minim, durmuşumның yemi, мәхәббәтем җаны, син аягым.
Сиңа яна йөрәгем, сиңа тибә йөрәгем, назлы гына язмышым, сиңа яна йөрәгем, сиңа тибә йөрәгем, назлы гына язмышым, назлы гына язмышым, син. Ике мең егерме икенче елның иң көтелгән вакыйгасы. Грандиоз шоу! Текә программа, Танылган җырчылар, чын хисләр. сез яраткан җырлар. Уфа шәһәре ТМТV премиясы. Билетлар сатуда. Да. Эй. Ага. Салют. Так. Зур жиын булырга тора. Казаннан җырчы чакырыбыз. Биючеләрне районнан. Мин җырламыйм мени. Сиңа баянда кем уйный гитарада? Бар, чәй әзерлә. Армиядан кайткач, җырчылар белән киткән булсам, гитарда да уйнап йөргән булыр идем инде. Ватылдым әллә? Гомер үтә инде, шушы ватып тракторны килә. Ә мин гитарист эзлим. Әйдә, уйнап күрсәт.
TMTV телеканалының яңалыкларын беренчеләр рәтендә булып беләсең киләме? Алайса безгә кушыл. ВКонтакте, YouTube, рәсми сайт. Биредә җырчылар турында соңгы яңалыкларны укый аласың. Уен конкурсларда катнашып бүләкләр ота аласың. Birinchi kuruga ushadın Ko'ngilga shu kundan boshlandim Muhabbat o'yini Qo'yan kelgan shiberlik ul qo'yan kelgan Bunday motor go'zallikdan zo'r o'yindan O'zgartib bo'lmay muhabbat qoidasin Qo'yan kelgan shiberlik ul qo'yan kelgan Oqtanish qizimning ışandım hissine Dünyalar budaldı Anlamayım ne buldu, ne buldu, ne buldu Oqtanish qizim men Yirgenliyim sırlana Min onun üçün Bir mezgilgina o'yin chiqdina Her vakit ko'ngildan qo'rqatlıyım İsmingni dünyamni unutam Tek seni ko'ruvga Qo'yan kelgan shiberlik ul qo'yan kelgan Bunday motor go'zallikdan zo'r o'yinlan O'zgartib bo'lmay muhabbat qoidasin Qo'yan kelgan shiberlik ul qo'yan kelgan Oqtanish qizim men Yirgenliyim sırlana Mening kibirlar Bilam sening ko'p, sening ko'p, sening ko'p Oqtanish qizimning ışandım hissine Men onun üçün Bir mezgilgina o'yin chiqdina Oqtanish qizimning ışandım hissine Dünyalar budaldı Anlamayım ne buldu, ne buldu, ne buldu Oqtanish qizim men Yirgenliyim sırlana Men onun üçün Bir mezgilgina o'yin chiqdina Гүзәл Гарафиева мәктәпне 2011 елда тәмамлаган. Яраткан фәне математика булган икән. 11 ел узса да мәктәптә алган белемне һаман хәтерлинди үзе. Гүзәлнең җыр дәресенә йөргәне дә сизелә. Иҗат җимеше бүген лаеклы урында. Бәхетемә минем булгансың Минем өчен җиргә тугансың Янәшәмдә бул дип мәңгегә Йөрәгеңә бикләп куйгансың Җибәрмәмен дисең үзеңнән Саклыйм дисең йөрәк түрендә Синнән башка берәүне Ярата алмыйм кебек үземдә Иреннәрең синең алдамый Күңел сиңа ышана
Ничек рәхәт сине сөюләр, очрашулар өзелеп көтүләр, назлы сүзләр белән иркәләп, кочагыңда өреп китүләр. Син булганга күңел күгемдә, якты йолдыз яна бүгендә, яктылыгы җитәр гомергә. Син сүндермә аны, сүндермә. Иреннәрең синең алдамай, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Иреннәрең синең алдамай, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Иреннәрең синең алдамай, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Без Рәзил белән 9-нчы сыйныфтан соң күлияткә укырга кердек. Аннары Казан мәдәният һәм сәнгать университетында укыдык. Минем яраткан фәнем физика һәм биология иде. Ә синең? Без синең белән монда да туры килгәнбез икән, матурым. Минеке география һәм биология. Шулаймы? Мәхәббәт ярына кайттым да бүген мин, эзләдем эзләрең, кайларда икән син. Зәңгәр күк чәчкәгә ошаттым күзләрең, колакта яңгырый ярату сүзләрең. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам, җилләргә ияреп барыйммы артыңнан. Елларның агышын ачарга юрама, кайт әйдә соң түгел соңлама. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам, җилләргә ияреп барыйммы артыңнан. Елларның агышын ачарга юрама, кайт әйдә әлегә соң түгел соңлама. Кайт әйдә кайт мәхәббәт ярына, Син дә кайт күңелем, гел сине сагына. назыңны җылыңны саклый бит кочагым, дөрләтик бергәләп мәхәббәт учагым. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам, җилләргә ияреп барыйммы артыңнан. Елларның агышын ачарга юрама, кайт әйдә соң түгел соңлама.
ярына кайт диеп чакыра, җилләргә ияреп барыймы артыңа. Елларның агышын ашырга юрама, кайт әйдә соң түгел соңлама. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам, җилләргә ияреп барыймы артыңнан. Елларның агышын ашырга юрама, кайт әйдә әлегә соң түгел соңлама. Рәзил, Яршалы шәһәренең татар-төрек лицейында кем укыган беләсеңме? Беләм әлбәттә, Лилия Гимаддинова. Ә син аның яраткан фәннәрен беләсеңме? Белмәскә инде Рәзил. Алгебра, җыр дәресе, татар һәм төрек телләре. Әлеге фәннәрнең укытучылары аеруча әйбәт иде. Шуңа күбрәк ярата идек, ди Лилия Гимаддинова. Безнең якка барасы юлларың, барысын да яхшы беләсең. Уйламый да чык син олы юлга, әгәр килә мине күрәсең. Көтәрсеңме диеп син сорама, килеп хәлләремне белеп кит. Мәхәббәтле карашларың белән мине бик бәхетле кеше ит. Көтәрсеңме диеп син сорама, килеп хәлләремне белеп кит. Мәхәббәтле карашларың белән мине бик бәхетле кеше ит. Сандугачлы иртәләрдә икәү җитәкләшеп барлап йөрербез. Шул чагында бергә булырбыз дип, сөю вәгъдәләрен бирербез. Көтәрсеңме диеп син сорама, килеп хәлләремне белеп кит. Мәхәббәтле карашларың белән мине бик бәхетле кеше ит. Көтәрсеңме диеп син сорама, килеп хәлләремне белеп кит. Мәхәббәтле карашларың белән мине бик бәхетле кеше ит. Көтәрсеңме диеп син сорама, килеп хәлләремне белеп кит. Мәхәббәтле карашларың белән мине бик бәхетле кеше ит. Көтәрсеңме диеп син сорама, килеп хәлләремне белеп кит. Мәхәббәтле карашларың белән мине бик бәхетле кеше ит. Дуслар, кемнәр әле белмәй, җырчыларыбыз өчен телеканалыбызның TNTV Татар сайтына кереп тавыш бирергә мөмкин.
Кирегез, күрегез һәм яраткан җырчыгыз өчен тавыш бирегез. Алар сезнең терәкне һәм гадел бәяне көтә. Сайлап меңнәр арасыннан таптым сине сөйгән ярым. Тигез булсын барыр юллар, син бит миңа язган парым. Сүндермәсен кар яңгырлар, сөюнең кайнар учагым. Безнең кебек бәхетле пар бармы икән җирдә тагы? Тормыш тиз генә бармый, булыр карасы һәм агы. Үпкәләшми тату булсак, үдеп китәр авыр чагы. Сүндермәсен кар яңгырлар, сөюнең кайнар учагым. Безнең кебек бәхетле пар бармы икән җирдә тагы? Дәшкән саен сөям диye, дәшәселәр килә тагы. Синең күзләреңә миңа мәңге карап туймам ахры. Дәшкән саен сөям диye, дәшәселәр килә тагы. Синең күзләреңә миңа мәңге карап туймам ахры. Синең күзләреңә миңа мәңге карап туймам ахры. Сайлап меңнәр арасыннан таптым сине сөйгән ярым. Тигез булсын барыр юллар, син бит миңа язган парым. Сүндермәсен кар яңгырлар, сөюнең кайнар учагым. Безнең кебек бәхетле пар бармы икән җирдә тагы? Дәшкән саен сөям диye, дәшәселәр килә тагы. Синең күзләреңә миңа мәңге карап туймам ахры. Дәшкән саен сөям диye, дәшәселәр килә тагы. Синең күзләреңә миңа мәңге карап туймам ахры. Синең күзләреңә миңа мәңге карап туймам ахры. Синең күзләреңә миңа Мәңге карап туймам ахры. Азат Алсу Фазлыевларның мәктәп тормышлары бик күркәм булган. Алсу күбрәк химия дәресен яратса, Азат өстенлекне физкультурага биргән. Бүгенге хит парадта алар ничәнче урында икән? Хәзер белербез, барлык игътибарны экраннарга юнәлтик.
Yazar aldından oyla, söyler aldından tınla. Yürek bilen hal etkenler her vakit dürüst bula. Bir kimden birini kütmez, sirlerini bilgirtmez. Havalarda yıldız sanap, boşqa ömrün ötmez. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Үзеңне кадерлә, дөресен генә сөйлә. Кем генә булса да аңа бары яхшылык телә. Bir кайчан төшмә түбән, тырыш булырга өйрән. Уңышларга ирешүләр барсы тора үзеңнән. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Зарлануны үз итемә, миннән булмый дип әйтемә. Вакытынан алда килеп, бәхет йомгагын сүтемә. Иркен сулап яшәргә, булдырырга яшенәргә. Үрнәк булып кирәк булып, җирдәге кешеләргә. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Теле матур теләкләреңне Җирләр күкләргә карап. Рафина, Әу. җырчы Арсланның яраткан дәресен беләсеңме? Китаплар укырга яратам дигән иде. Бәлки әдәбияттыр? Әйе шул. Мәктәп елларында да хәзер дә китаплар уку минем өчен алдынгы урында ди ул. Хит парадыбызда шулай ук үз позициясендә Арсланы клибын карап китик. Шоу баса алмый, соңгы звонок тавышы. Һәр көн сине
biraz sınlamadım Sizsiz gene süyümde Gözümden anlamadım Günde erten seni küttüm Oldan kelip deriske Yoksa navuk boşluydım Men seni teneffüste So'nggi deriz, so'nggi zvonok Nik biraz sınlamadım Sizsizgina süyümde Ko'zimdan anlamadim So'nggi deriz, so'nggi zvonok Nik biraz sınlamadım Sizsizgina süyümde Ko'zimdan anlamadim Uzun teneffüs şekilli Ayrılgan yıllarım Başlanır da yana deriz Gelirsen ko'p yılmayıp So'nggi deriz, so'nggi zvonok Nik biraz sınlamadım Sizsizgina süyümde Ko'zimdan anlamadim So'nggi deriz, so'nggi zvonok Nik biraz sınlamadım Sizsizgina süyümde Ko'zimdan anlamadim So'nggi deriz, so'nggi zvonok Nik biraz sınlamadım Sizsizgina süyümde Ko'zimdan anlamadim So'nggi deriz, so'nggi zvonok Nik biraz sınlamadım Sizsizgina süyümde Ko'zimdan anlamadim Sizsizgina süyümde Ko'zimdan anlamadim Saida Muhammadjanovaning maktab yillarini ko'plarimiz xatirli bo'lsa kerak. Әйе, әле мәктәп укучысы булган килеш Мәскәүдә татарча моңлы итеп җырлаганын барыбыз да беләбез. Мәктәбен бик яратса да Saida күбрәк вакытын иҗатка биргән. Бүгенге көндә шул иҗат җимеш тә китерә башлаган бит. Бергәләп карыйк әле. Минем жанда тик син генә хисем күккә Yıldız bulab sibellerde kapanır sinende yüreğini türende yaşıran yar
Бүгінгі хит парадыбызның катнашучыларын тагын бер кат исебезгә төшерик әле. Кайсы җырчыбыз бүген нинди позициядә булганын онытмадыгызмы әле? Bir gün ettiler, sen mine kirek. Toptarsın ben, sensiz benim yürek. Yazmışım bulagen, sen benim bəxetim. Birden berim көңіл kuyum ümidim. Bir gene bulup süyüler Kaderin bilse gidir Ondan iyine kütse de Belgelep görse gidir Şaplağını da Koylasını da Tizle bulsa gidir Sina yana yüreğim Sina dibe yüreğim Nazlığıma yazmışım Sen, oh sen Aya ay tihka gullay boya milay Dağda birge жүрсе gide şuşalay Dağda birge жүрсе gide şuşalay Oktanmış kızımın ışandım hissine Dünya var bu daldı Anlamayayım ne buldu, ne buldu, ne buldu Oktanmış kızım min Yirgenliyim sırlama min anın üçün Bir mezgil güne oyuncu bana Иреннәрең синең алдамай Күңел сиңа ышана Синең җылы назлы карашыңнан Сагышларым югала Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам Җилләргә ияреп барыйммы артыңнан Елларның агышын ачарга юрама Кайт әйдә соң түгел зылама Көтәрсеңме диеп син сорама Кирәк хәлләремне белеп кит Мәхәббәтле карашларың белән Мине бик бәхетле кеше ит Дәшкән саен сөям диye Дәшәселәр килә тагын Синең күзләреңә миңа Мәңге карап туймам ахры Соңгы дәрес, соңгы звонок Ник бераз соңламадың Сүзсез генә сөюемне Күземнән аңламадың Бәхетле бу, рәхмәтле бу Үз тормышыңны ярат Теләм атыр теләкеләреңне Җирләр күкләргә карап Бәхетле бу, рәхмәтле бу Үз тормышыңны ярат Теләм атыр теләкеләреңне Җирләр күкләргә карап Abanır sinende
яшерен яратуым дөрләп яна йылдызлары. Яраткан дәресе җыр һәм физкультура булган икән Иннат Фархуллинның. Бу аңлашыла сәхнәдә рәхәтләнеп сикерә, матур җырлый. 2007 елга чыгарылыш вәкиле Иннат сезгә үзенең клибын тәкъдим итә. Бергәләшеп карыйбыз. Мәхәббәтнең күзе сукыр була диләр. Мин дә сине шулай яраттым. Тилемергәнгә ялгыз узар дип сагыш. Үз-үземне һаман юаттым. Сине сайлап күңел сөюгенә түгел. Сукыр булдым ахры үземдә. Алданганым белдем, янаган утка кирдем. Ник ышандым икән сүзеңә. Син миннән көлдеңме, бер катлы дидеңме? Меңнән берен иткән ярың мин. Югалтуы җиңел, тик җаным шуны бел. Эзләсәң дә башка табылмам. Сине сайлап күңел сөюгенә түгел. Сукыр булдым ахры үземдә. Алданганым белдем, янаган утка кирдем. Ник ышандым икән сүзеңә. Мәхәббәтнең күзе сукыр була диләр. Мин дә сине шулай яраттым. Тилемергәндә ялгыз узар дип сагыш. Үз-үземне һаман юаттым. Сине сайлап күңел сөюгенә түгел. Сукыр булдым ахры үземдә. Алданганым белдем, янаган утка кирдем. Ник ышандым икән сүзеңә. Сине сайлап күңел сөюгенә түгел. Сукыр булдым ахры үземдә. Алданганым белдем, янаган утка кирдем. Ник ышандым икән сүзеңә. Эх, күңелле үсмер чаклар. Җырчыларның кыңгыраулы мәктәп елларына кайтып килдек, яраткан дәресләрен ачыкладык. Шуңа күрә тапшыруыбызга нокта куйсак та буладыр. Мин Рафина Ганиуллина. Мин Разил Камалов, сезнең белән саубуллашабыз. Исән имин торыгыз.